за что не догадаешься нәрсә сөйләгәнемне хәзер. Кара әле, менә ни. Әй, акырмаса шушы үгез минем, мәгънәсез. Телефоннан сөйләшергә дә ирек юк. Короче, шимбә көнне иртән гап-гади ял көне, кем әйтмешли, әйме. Просто бөтен эшне эшләп йөрим инде. Пыр туздырып өй җыештыра. Бер мәлне шалтырата минем ни. Сеңлем, олы сеңлем Мөршидә бар бит минем Сабада яши торган. Шул әйтә, апа, Срочно, ди, җыенып куйган бул, хәзер синең арттан машина килә, китәсең Сабага, ди. Бәттәш, мәйтәм, нишлисең син, апаем? Мәйтәм, мин берничек тә китә алмыйм. Мәйтәм, мунча ягасым бар. Полный плитәдә пыр тузып әйберем пешә. Мәйтәм, җыенып китә алмыйм мин. Ул малларны кемгә калдырам мин? Ни сөйлисең син, мәйтәм. Өемдә бүген кунагым да юк, шаром покати. Ашарга пешмәгән, бер, бер нәрсә җайланмаган, мәйтәм. Нәрсә сөйлисең син? Ни булды? Ни булды, мәйтәм. Ул әйтә, апа, мин сиңа алдан әйтмим, бу сюрприз, ди. Мирхәт сезнең якка командировкага, Мирхәт аның иренең исеме, безнең кияү. Мирхәт сезнең якка командировкага киткән иде. Артыңнан тиз генә керәчәк, әзерләнгән бул, чтобы, ди. Шалт утырдың да киттең, очып килеп җиткән бул, бүген срочный эш бар сиңа, ди. Вообще аптырадым мин, мәйтәм, апаем, тукта инде алай гына булмый бит, әзерләнгән бер нәрсәм юк, күчтәнәчем юк, киемнәр җыелмаган, бер нәрсә дә ничек болай гына, үзем җуынмаган, кит инде, мәйтәм, бу кунакка шулай бармыйлар инде. Алдан әйтмичә аны, мәйтәм, шулай планлаштырмыйча булмый бит инде. Апа, синең ди хыялың чынга аша бүген вообще каршы сүз вообще сөйләмә. Үзең безгә мәңге җыенып килмисең, ничә ел бездә кунакта булганың юк ди. Сине шулай резко гына алып китмәсәң булмый беркайчан да ди. Ха, аптырадым инде мин моны аңа әймә. Кереп киттем Саниягә, күрше Саниягә, мәйтәм, Сания, карале, мәйтәм, бүген э, ни э, сыерны сава аласыңмы соң, мәйтәм, мине бит менә шулай-шулай иттереп, мәйтәм, сабага чакырдылар, кисәк кенә нәрсә икәнен дә белмим. Шатлыклы хәбәрдер дип ышанасы килә инде, мәйтәм. Хыялыңны тормышка ашырабыз дим. Әйтәм, нинди хыял инде ул? Посудомоечный да миңа куеп булмый, аның өчен бездә условияләр юк. Доильный аппаратым минем бар. Мин аңа мохтаҗ түгел, әймә, белмим нинди нинди хыял турында сөйли торгандыр ул, белмим. Бер күреш үзе бер гомер ярар, мәйтәм соң. Машина килә дигәч инде алып бара, алып э, илтеп куя дигәч, мәйтәм соң. Хәзер рәис белән дә сөйләшеп карыйм диеп, Санияне күндереп, рәис янына кереп киттем. Рәиснең сөенгәнен күрсәң! Бетеш, мәйтәм, мескенкәем туйган бу миннән. Ярар, бу да миннән ял итсен диеп, тиз генә теге. Сугыш киноларындагы шикелле генә. Шат-палт, нәрсә эләкте шуны тутырып сумкага. Һә, килеп кергәч тә әйтүче юк миңа. Инде ашадык, эчтек, чәйләр эчтек, мәйтәм, апаем булды, не могу мин, мәйтәм, миннән издеваться итмә, все, түзми йөрәк, мин әйтәм, нәрсә була? Нәрсә көтәргә миңа? Апа, ди, чудесным образом Фирдүс Тямаев концертына ике билет бар, ди, җыен, ди, хәзер без синнән красавица ясыйбыз, киендерәбез, бизәндерәбез, бер нәрсәгә борчылма, концертка барабыз, ди. Әнекәем, мәйтәм. Нинди концертлар сөйлисең? Апаем, мин әйтәм. Соң, мин әйтәм, мин бик шаттасың, бер күчтәнәчем юк. Ул Фирдүскә хәтле Фирдүскә барсам бит инде мин әллә ниләр пешереп, әллә ниләр каклап, тозлап алып килгән булыр идем, мин әйтәм. Нык неудобно була бит инде бу. Апа, ял итәргә кирәк ди. Гомер буе эшлисең син, ял итәргә кирәк ди. Мин әйтәм, әй, неудобно инде шуны хәтле, кайчаннан бирле хыялланып шуның концертына барырмын диеп, Буш кул белән кереп утыраммы инде? Чәчкә артыннан керергә дә баш эшләмәгән. Чәчкә тотып менгән берсен кочаклап үбеп торды. Әстәгъфирустан да курыкмый, үләм. Әйтермен дигәнем, кызга әйтермен әле, инстаграмына язсын. Менгән берсен ялашып үбешеп анда. Опасно ул. Опасно. Кем генә килми бит. Ну, хәзер минем бит инде үзем белән парадный андый кием юк. Концертка бара торган. Алсуның теге ак пәлтәсен дә алмадым. Ичмасам, самый кирәк моментта сиңа. Хәзер болар мине полный ялтыравыклы яулыклар, э, тукымадан шундый маскалар белән үземнең одноразовыйдан як-як болай бармыйсың диделәр. Керфекләрне, кашларны буяп гел курчак ясадылар миннән. Пинжәкләр киеп мин анда. Август конференциясенә укытучылар бара бит. Шулардан да тегеләйрәк булып гел бакши Үзем шаккаттым үземнең матурлыкка. Акырып килеп чыкты малай. Акырып. Әстәгъ каян чыга ул тавыш. Үләм, менә болай лар иттереп килеп баса, күзе акая әйме. Әнекәем, әйтәм, кайчагында теге племенной үгезләр кебек ул, менә теге күзләре, карашлары гел менә чын кеше түгел инде, мен әйтәм бу. Э, вакыты-вакыты белән китеп тә барамысың инде шунда дип шаккатып карап тордым башта. Аннан ияләшеп китәсең икән аңа. Әй! Аның темпераментына ияләшеп киттем мин уже. 11-дә генә концерт бетте, 7-дә башланган и эх тә әйтмәдем, сизмәдем дә. Күпме энергетикалар, позитивлар алып кайттым мин үземә шуннан, беләсеңме? Кушылып җырлап, бөтен соравына җавап биреп, болай куллар күтәреп, мин, мин, мин әйтәм. Бер Җиде тапкыр точно миңа карады. Инде уңайсызландым, мәйтәм, андый-мондый исендә калдырса, бу теге буш кул белән йөри торган апа диеп белмәсен иде, конечно. Икенче юлы очрашканда, Алла бирсә, мин аны как положено зурлыйм. Бу юлы нык неудобно булды инде миңа, шул хәтле. Әйме? Беләсеңме, аның теге төтеннәр чыга торган торбалары да бар. Утлары болай келҗе-мелҗе килә. Ул биючеләр алты-җиде тапкыр костюм алыштырды. Менә болай битләреннән тир ага малай, җырлаганда, биегәндә. Әнекәем, җаннарын биреп эшлиләр до такой степени. Шаккатып карап тордым. Уч төпләрем вообще янып авыртып бетте. Әнекәем, менә, менә ничек солдат кебек шушылай утырдым. Менә аркам туп-тураймы. Бөтен җанымны биреп карадым мин аны. Сизгәндер инде миннән килгән энергияне. Менә, весь мин аңа отдача белән утырдым. Ай, рәхмәт. Бик рәхмәт. Әйтәм бит, чәчкә биргән берсен кочаклап үбеп, календарьлар бүләк итеп, шулай озатып төшереп җибәрде сәхнәдән. И ни, календарьны нигә генә бүләк итте? Бер зур колаклы кызга. Всё. Минем ни чәчкә юк, ни, ни зур колагым юк. Шуңа ике кулны болгап бардым, ике кулны болгап. Видеолары булды менә моның хәтле зур телевизор артта эленеп тора теге. Плазменный, мондый, яп-яссы, артсыз. Шунда Хөршидә белән Мөршидә. Әйтегез дә мине! Хәзер биш көн түгәрәк кабыза. Рәхмәт, ябрак. Бу урында нишләп йөрисең мине? Эй, улым, без күргәннәрне сөйләсәң, адәм ышанырлык түгел. Әле бала таба яздык киттеләр. Бала таба яздыңмы? Әстәгә. Бу яшьтә мине Менә бөтен дөньяңны онытып шул концертка кереп чумасың, шул хәтле җаның-тәнең белән ял итәсең. Инде Аллаһ Тәгалә үзләренә хәерле юллар насыйп кылып, үзләрен саклап-яклап йөртсен. Мең рәхмәт, мин әйттем. Нык ошатып кайттым, беләсеңме? Рәис бик довольный каршы алды. Нәрсә эшләгәндер, нәмәләр эшләп беткәндер, анысында минем эшем юк. Ярар, өйләрне кайткач тагын бер җыештырдым, ашарга да пешердем. Теге калган шулпага бәрәңге булса салып пешерерсең дигән идем. Пешергән, ашаган, булган. Саниягә рәхмәт, сыерларны сауган. Әйе, икенче көнне иртүк мин уже өйдә идем. Әйе, иртән сыерларны үзем саудым. Шул сиңа история, белдеңме? Вот так. Вообще төштәге шикелле булды ул, беләсеңме? Төш как будто. Үзем дә менә хәзер дә айнып бетә алмыйм әле. Да, малай, да. Шул. Давай исән сау гына. Катам, өшим, монда синең белән сөйләшәм диеп, чирлисем юк әле. Давай, исән сау.